шортларны ямап куйдылар. Бу фатир 10-нчы катта урнашкан. Шартлаудан соң ишеге урыныннан кузгала, аны 2 атна элек алыштырганнар. Ишек өстендә булган ярыкларны да ямап куйганнар. Курку битте, хәр. Тыныч яшибез, алай хәр. Искә алган да юк. Үтеп китте барсы да, Аллага шөкер. Рөстәм Юнысов фатиры шартлау булганының янәшәсендә фаҗига килеп чыккан көнне өйдә йөкле хатыны үзе генә калган. Бәхеткә аның сәламәтлегенә куркыныч янамый, фатирның тимер ишеге күгәненнән чыккан. Получается, у нас вышло, сверху, можно сказать, Ишек кайрылып диярлек төшкән иде, аны алыштырып куйдылар. Диварда ярыклар калды әле менә. Фаҗига килеп чыккан 10-нчы каттагы барлык фатирларның ишекләрен алыштырганнар. Шартлаудан соң диварларда барлыкка килгән ярыкларны тигезләгәннәр. Ватылган 2 лифттан төзәтелгән. Фатирларны төзекләндерү чыгымнарын шәһәр хакимияте үз өстенә ала. Моның өчен 2 миллион сумга якын акча киткән. Кайбер фатирларда әле төгәлләп бетерәсе эшләр бар. Квартира за стеной с квартиры, в которой произошел хлопок. Шартлау килеп чыккан фатир күрсәтендә яшәүчеләрнең диварларын төзекләндердек. Төп диварга зыян килмәгән. Шартлау булган фатирда да диварлар төзекләндерелде. Тәрәзәләр алыштырылды, сантехника һәм электр челтәре яңартылды. Бу йортта гадәттән тыш хәл моннан 1 ай элек 11 мартта булды. 10-нчы каттагы бер фатирда шартлау яңгырый. Фаҗига урынында 21 яшьлек егетнең гомере өзелә. Ул торакны берничә тәүлеккә арендага алган булган. Үзе Тукай районындагы Яңа бистәсендә яшәгән. Тикшерү комитеты үтерү маддәсе буенча җинаять эше ачты. Яршаладан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.